Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Барысында бер мизгелдә җимерделәр. Элеватор тау поселогында яшәүчеләр йорт яны территориясын тәртипкә китерүне сорый. Эшсезлек рекордлы дәрәҗәдә түбән, Чаллыда нинди һөнәрләргә ихтыяҗ зур. Барысында бер мизгелдә җимерделәр. Элеватор тауы поселогында яшәүчеләр йорт яны территориясын тәртипкә китерүне сорыйлар. Аларның сүзләренчә, июльдә эшчеләр Спартаковская урамында канализация торбалары сала башлаган. Әмма үзләреннән соң территорияны тәртипкә китермәгән. Халык прорабка һәм администрациягә мөрәҗәгать итүләре турында белдерә. Аларга участокны торгызырга вәгъдә иткәннәр. Урынга хәбәрчебез чыкты. Здесь у нас бордюры лежали с обоих сторон. Хәзер ул койма буенда ята, дип сөйли Спартаковская урамындагы 45-нче йортта яшәүче. Шулай ук яңа канализация торбаларын салганнан соң газон һәм керү урыны зыян күргән. Халык аларны үз көчләре белән төзекләндергән. Внизу бетон, где-то вот сантиметров 20-30, наверное, советских времен еще заложен. Это еще братишка, когда жив был, он привез, вот он заезд сделал. А потом уже бабай. Вот он облагородил его, как говорится, расширил, заезд положил, бордюры. Строители пришли тут, все разбомбили, восстанавливать теперь не собираются. Говорят, там не оплачивают эту работу. Заезд испортили, потому что сейчас, когда приезжаешь в гости, получается так, что даже в сухую погоду неудобно заезжать на автомобиле, потому что дорога стала кривая. Сейчас заезд раньше был более широкий, сейчас заезжаешь по земле. Спартаковская урамында яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, алар торбаларны ябык ысул белән крот техникасы ярдәмендә салырга сораганнар. Бу сорау белән алар прорабка мөрәҗәгать иткәннәр. Обещали, что рассмотрят данный вопрос, но тем не менее пошли работы производить открытым путем. Мы просили, в связи с чем мы просили, чтобы у нас ГМБ прошли, у нас посажены деревья, идет центральное холодное водоснабжение, проходит. Халык мондый ысул ярдәмендә территорияны саклап калып булыр иде дип ышана, күрше территориядә турбаларны горизонталь юнәлешле браулау ысулы белән салганнар. Йортта яшәүчеләргә проектта шулай салынганлыгын белдергәннәр. Комсомол районы администрациясендә аңлатуларынча, бу участокта эшләр дәвам итә. Барлык этаплар тәмамлангач, подрядчы территорияны тәртипкә китерәчәк. Роза Хабибуллина, Лейсан Габдрашитова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Мошенниклар кармагына эләгән, нәтиҗәдә 1 миллион 600 мең сумнан артык акчасын югалта. 41 яшьлек чаллылы мошенниклар корбанына әйләнә. 10 көн дәвамында ир җинаятьчеләрнең психологик басымы астында була. Баштан аңа посылка китерүчеләр булып шалтыраталар һәм кодны алуга ирешәләр. Хисап счетына керү мөмкинлеген алгач, мошенниклар үзләрен хукук саклау органнары хезмәткәрләре булып таныштыра һәм җинаять җаваплылыгы белән куркыта башлый. Под давлением мужчина перевел мошенникам все сбережения, оформил кредит на 1 миллион рублей и продал автомобиль за 500 тысяч рублей. Все деньги он внес на указанные злоумышленниками счета через терминалы. Осознав, что его обманули, мужчина обратился в полицию. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье мошенничества. Сотрудники уголовного розыска устанавливают причастных. Татарстан Республикасы буенча Ичке эшләр министрлыгы таныш булмаган кешеләргә СМС аша килгән кодны хәбәр итмәскә, алар кушуы буенча акча күчермәскә чакыра. Чын хукук сакчылары бер кайчанда акчаны куркынычсыз счетка күчерүне таләп итми. Чаллыда эшсезлек рекордлы дәрәҗәдә түбән, ул уртача республика күрсәткеченнән түбәнрәк. Төбәкнең ире шәһәрләрендә исә бу сан югарырак. Хезмәт базарындагы вәзгыять турында Рәсәй эше кадрлар үзәге җитәкчесе Татьяна Быданова сөйләде. Хәзер нинди һөнәрләргә ихтыяҗ зур, алдагы минутларда сөйләрбез. Вакансиялар банкында 7 меңнән артык буш эш урыны бар, бер эшсез кешегә 17 вакансия туры килә. Хәзер хезмәт базарында төп белгечләр, квалификацияле эшчеләр. Эшче һөнәрләргә гомуми ихтыяҗ 80% тәшкил итә. Самые востребованные вакансии среди рабочих профессий – это слесарь механосборочных работ, оператор автоматических, полуавтоматических линий станков и установок, электрогазосварщики, транспортировщики, клепальщики, оператор логистических работ и другие специалисты. Хезмәткәрләр арасында шәфкать туташлары, фельдшерлар, табиблар, полиция хезмәткәрләре, тәрбиячеләр таләп ителә.
Иң югары хезмәт хакы түләнә торган вакансияләр исә машина йөртүче экспедиторлар, эретеп ябыштыручылар, электр, газ белән эретеп ябыштыручылар, слесарь-электриклар, ашыгыч медицина ярдәме табиблары, төзелеш, монтаж участогы башлыгы һәм башка һөнәрләр. Уровень заработной платы варьируется от минимального размера оплаты труда до 240 тысяч рублей в зависимости от квалификации и разряда профессии. 2026 ел башыннан мәшгульлек үзәгенә төрле сораулар белән 10 мең кеше мөрәҗәгать иткән. Аларның 50% эш эзләгән. Моннан тыш кадрлар милли проекты кысаларында мәшгульлек хезмәтләре эш эзләүчеләргә финанс ярдәме чаралары комплексын тәкъдим итә. Первое – это субсидирование найма. Компании могут получить поддержку в размере 106 тысяч рублей при найме отдельных категорий граждан, вставших на учет в Центре занятости населения. Второе – субсидирование на оборудованное рабочее место для граждан с инвалидностью и ветеранов СВО. Компания может получить до 200 тысяч рублей на оснащение рабочих мест для инвалидов и ветеранов СВО с учетом особенностей здоровья кандидатов. Кадрлар үзәге тарафыннан СВОда катнашкан 31 кеше эшкә урнаштырылган. В том числе 3 ветерана стали индивидуальными предпринимателями, заключив социальный контракт на развитие своего дела, получив финансовую поддержку в размере 350 тысяч рублей. 53 ветерана СВО получили меры поддержки по организации профессиональной ориентации, социальной адаптации, психологической поддержки. На обучение направлено 46 человек из числа участников СВО и членов их семей. 43 человека уже завершили обучение. Яшьләр турында да онытмыйлар, ел башыннан 3028 яшүсмер эшкә урнаштырылган. Шулай ук үз бизнесын башларга теләүчеләргә дә ярдәм күрсәтелә. Быел булачак эшмәкәрләр өчен финанс ярдәме күләме 250 мең сумга кадәр арткан. Роза Хабибуллина, Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Рюкзак һәм мәктәп кирәк-яраклары мондый җыелманы яңа уку елы алдыннан булачак 1нче сыйныф укучылары алды. Чаллыда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе бара. Чаралар орган залында старт алды. Балаларга төрле мастер-класслар, уеннар әзерләнгән. Шулай ук орган залы җырчылары башкаруында музыкаль әкият күрсәтелде. Безнең төшерү төркеме кайбер балалар һәм аларның әти-әниләре белән аралашты. Хәрби хезмәткәрнең улы Мәлик 1нче сыйныфка бара, малайга 6 яшь, 9 сентябрьдә 7 тула. Мәктәпкә аның барлык кирәк-яраклары да әзер диярлек. Бүген ул бүләккә рюкзак, дәфтәрләр, төсле кагазьләр, тышлыклар һәм башка күп кирәк-яраклар алды. Хочу очень первый класс. Почему хочешь? Потому что мне в садике не хочется быть. А почему в садике не хочется? Потому что там есть запреты. Нельзя выходить за забор. Мәлик күп балалы гаиләдән, аның абайлары бар. Берсе медицина хезмәткәренә укый, икенчесе хокук саклау органнарында эшли. Папа вообще сказал, чтобы он был космонавтом, выходя на СВО. Так что надеемся вырастить космонавта. Башка булачак 1нче сыйныф укучылары да рюкзак һәм мәктәп кирәк-яраклары алды. Алар барысы да махсус хәрби операциядә катнашучыларның балалары. Ваши папы, дорогие дети, настоящие герои. Вы можете гордиться своими папами. Мы тоже ими гордимся. И сегодня мы посчитали своим долгом еще раз сказать об этом вслух. Сказать огромное спасибо семьям нашим военнослужащим. Балаларның кайберләре инде хәзер үк парта артына утыру турында хыяллана, икенчеләре киресенчә балалар бакчаларында калырга да каршы түгел. Я не хочу в школу, потому что я хочу вернуться обратно в садик. Сын идет в 1 класс, идем в кадетскую школу номер 82. Школу очень хочет, потому что у нас старшая дочка учится в этой школе. Школу все купили. Хәрби хезмәткәрләрнең хатыннары белдергәнчә, мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе аларга ошаган. Иң мөһиме игътибар булу, балаларга алар өчен оештырылган бәйрәм ошаган. У нас были мастер-классы «Закатные значки», потом роспись деревянных значков акриловыми красками, картины из легкого пластилина, роспись мини-шопперов акриловыми маркерами и расписание занятий. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе Татарстанда 2007 елдан бирле оештырыла. Шушы вакыт эчендә меңнәрчә бала ярдәм алды. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Шолым Уралы форум арт урам сәнгате фестивалендә 27 мең ярым тавыш җыйган. Тавыш бирү 5-сеннән 16 августка кадәр. Дәүләт хезмәтләре порталында узды, жюри 14 финалистны һәр төбәктән берешәрне сайлап алды. Фестивальгә барлыгы 400 заявка килгән, иң зур активлыкны Татарстан һәм Башкортстан рәссамнары күрсәткән. Шолым Уралының авторы рәссам Александр Попов, аның иҗат эше Шамил Усманов урамындагы 87 ай йорты фасадын бизи. Анда 3 почмак әзерләүче әби һәм аның оныгы сурәтләнгән. Композиция буыннар бәйләнеше, өй җылысы һәм милли традицияләргә тугрылыкның символына әйләнде. Фестивальнең соңгы нәтиҗәләре 23 августта Киевта игълан ителәчәк. Җиңүчеләр яңа иҗат проектларын тормышка ашыру өчен 100 меңнән 200 мең сумга кадәр грантлар алачак. Бүгенге менә шулар. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Все больше людей выбирают Тенет Вакос Челны. Комфортные семейные кроссоверы от 1 миллиона 899 тысяч рублей. Приезжайте за эксклюзивными условиями Вакос Челны. Подробности по телефону 20 37 37.